Борынгылар Кытайга барып булһа ла белем алыгы дип әйтеп калдырган. Ошо аманаттың асылына төшенгән милләттәр һәм кавемдәр җәмгыятьтә белемле, илһөяр, данлы шәхесләре белән танылган. Мәгълүм ки, яхшы күршәк яһау өчен басыктың сыйфатлы булуы мөһим. Яшь замандашыбыз Азат Бадранов та атай-аталар васыятына тугры. Укымышлы нәсел, затлы тукым балаһы ул. Бала сактан әсәем китапты тотырга өйрәтте. Ул фикерде, акылды байыта. Әсәем укытучы, физик-математик, атайым инженер. Азаттың әсәһе Гүзәлә Зәйнетдин кызы Өфөләге данлыклы беренче һәм интернат мәктәптә физика фәннән укыта. Елдар үткәч, улларының ошо абруйлы уку йортын тик яхшы билдәргә тамамлавы улар өчен һич шиксез олы мәртәбә. Укытучы тәрбиясе ошо исемдән дә кадерлерәк ниндәй исем бар. Күңел тулы һиңә рәхмәтем бар. Йырды көйләй алмас хисем бар. Ысынлап та һалгынанда мин ошо мәктәпкә киләм, аралашам, һөйләшәм. Рами Гарипов гимназияһына мин зур итеп рәхмәтлемен. Юриспруденция юнәлешен һайлауы Азаттың һөнәри булмышын билдәләй дә инде. Башкорт дәүләт университетының хукук институтында укыганда гыйльми эшмәкәрлек белән җитди һәм төпле шөгыльләнә башлый. Һөҙөмтәлә канун язу инициатива хеҙмәте Бөтөрәсәй конкурсында беренсе урында улай. Артабан ябай укытучы һәм инженер гаиләһендә туган Архангел егетенең сираттагы эше тагы да Рәсәйдә иң яхшы дип таныла һәм Дәүләт Дума дипломына лайык була. Минең фикеремсә, бүгенге көндә замана үсеше куйган барлык проблемаларны уртак бер һүз глобализация термины менән аңлатып була. Глобализация һәм базар икътисады теләйбезме, юкмы, бөтә кешеләрне ике төркемгә бүлә. Беренче төркем ул тормышка яраклашкан алгандар, югары сыйныфка керәләр. Башкалар беренче сыйныфты хезмәтләндерүче сыйныфка инәләр. Бына ошондай каты икътисад кануннары һәрбер халык алдына конкурент яшьтәр тәрбияләү бурысын куя. Якташыбыз Азат Бадранов бүген Бауман исемендәге Мәскәү дәүләт техник университетының инновацион эшкуарлык факультеты магистранты, Рәсәй фәннәр академиясының дәүләт һәм хукук институты аспиранты. Мәскәү ул безнең баш калабыз. Унда бөтә фәнни дөньяның галимдары яшәй. Улар менән онда очрашырга, әңгәмәшләргә мөмкинлек бар. Беренчедән мин онда ярты ел имтихандарды бирдем аспирантурага. Бик озак булды. Беренче адымдар инде ул якташтарды табу, якташтар менән аралашу, шул ук вакытта имтихандарды биреп әзерләнү. Бу вакыт бик кызыклы булды инде. Әлбәттә китапханаларда ла һәм төрле университетларда Мәскәү ул шундай йер, кайда берәй китап магазинына килергә булалы, берәй иң популяр фән ягынанмы, художество ягынанмы, әдәбият ягынанмы китапты алыргалы, укырга, азак икенче көнне авторды табып, уның менән әңгәмәшләшү шундай зур куаныч бирә. Базар икътисады илләренең кая кайтканын һәм кая тарафтан ашканырга кирәклеген дә өйрәтә һәм искәртә Мәскәү мөхите. Яшь галим Азат Бадранов был күренеште үз даирәһендә кисерә һәм һыгымтылары белә. Фәнгә аяк басу, җәмәгать эшләрендә актив булудан башланды. Үз вакытында мин якташтар оешмаһы аша яшьтәр социализациясының процессын өйрәнүдә башлагайным. Ошо язмалар минең беренче фәнни статьяларым булды. Беренчедән ул стимул инде эшләргә, ул финанс яктан ярдәм яшь галимдарга. Беренчедән, икенчедән ул бер төрле танылу. Яки гранттар улар алмаштыра алмай фәнни дәүләт политикаһын. Минең уйлавымча, безнең дәүләттә ныклы фәнни политика булырга тиеш, галимдарды яклау, стимул бирү һәм әлеге вакытта Рәсәй фәннәр академиясының ликвидация процессы бара. Үзгәртү, минең уйлавымча, ул бөтенләй дөрес түгел. Һәм ул мин
ошо хәл менән килешмәйем. Азатка битарафлык, үшәнлек бөтенләй хас түгел. Ватансызлык тойгыһы көчле унда. Мәскәүдәге һәм Санкт-Петербургтагы Башкортстан студентлары һәм аспирантлар ассоциацияһы төбәгара әмгыять оешмаһы барга килүе лә рух талабы, йөрәк әмере. Һаумыгыз, егетләр. Хәлләрегез нисек? Яңалыктар бармы? Бар. Әйдәгез, бер 5 минутка оперативканы үткәрәк. Килешеп алыйк. Балдары бойынша генә һорау бар инде. Вот без үзе икәленәбез. Машул балдарман алай алабыз без үзебездән Мәскәүгә, Питерга вузларга. Алайык. Әйдәгез, РГГРУга. Востокка буламы? Владивостокка әзрәк булыр дип уйлыйм. Ул үзе экология буенча барырга килә. Ну, әйдәгез, Матига яки РГГРУга. Әйе, килешеп алыгыз. Біздің ассоциация Башқұртстан Республикасының кадрдар потенциалын үсештіру мақсаты менен ойыштырылды. Бұл идеяның түп негізі Башқұртстан яшьләрде алдыңғы югары оқу йортларына оқырга индерү. Чөнки без уйлайбыз, Мәскәү, Санкт-Петербург югары оқу йортларында иң ныклы белем бирәләр. Һәм туган йорттан алыс яшәү ул характерды ныгыта, үзаллы яшәргә өйрәтә, сагындыра. Мин эколог булган килә. Мине инде уку йортларына поступать итәргә, тәкъдим итәргә. Әлбәттә, без районнарга сыгабыз, волонтерлар да бездә эшләй. Безнең студентлар Мәскәүдән, Петербургтан ял көндәрендә, кыш көне, яй көндәрендә, каникулларда районнар буйлап, мәктәпләр буйлап йөриләр, һөйләйләр, ниндәй вузларда укыганын, нимә ул Мәскәү, нимә ул Петербург. Һәм без башкалардан, вузлардан преподавательләрне, укытучыларны, профессорларны районнарга, мәктәпләргә килтерәбез. Профориентацион эш шулай алып барыла. Тормышын олар акылына корга күнеккән Азат Бадранов һәләте һәм ныгышмаллыгы менән атландыра. Гадәте шулай, максатына өлгәшмәенчә калмай, чөнки белә, һәр бәләкәс адымыбыз киләчәктә әүләй. Кымгырыз килеп торган Мәскәүдә Башкортстандан килгән яшьләргә кәңәшче лә, якын агай да ул, бер һүз менән теләк таяныз. Һабантуйзарда, яңа ел байрамдарында, спорт асараларда һәм безнең быел үтте беренче Башкорт КВН Мәскәүдә. Без алдынгы галимдар менән, политологтар менән, журналистлар менән очрашуларны үткәрәбез. Был яктан безгә бик нык Башкортстандың полпредствоһы ярдәм итә. Сентябрьдә без ашату сәйсерү үткәрәбез, танышыу, пышка компанияһы безгә ошонда ярдәм итә. Расимаз Гаруновга рәхмәт зур итеп. Мәскәү һәм Санкт-Петербургта укучы студентлары бер-беренә ярдәм итәргә әзер тора. Үз алдына куйган максаттарына ирешергә тырышалар. Алдыңгы карашлы, гыйлемле фикерле, намыслы яшьләрдән киләчәктә дәүләттең төп көсе, ныклы нигезе буласагы рас. Азат Бадранов кебек рухлы егетләр күңелендә халык туйгы яшәй. Ә бөеклектәр ябайлыктан, үрзәр түбәндән башлана. Бына Башкорт милли элитаһы. Ул үзе игълан иткән принципларына ышанмай. Һөйләйләр бер нәмәне, киресенчә эшләйләр. Шуңа минем уйлавымча, бүгенге кризис ментальности дип әйтәләр Башкорт җәмгыятендә, Башкорт халкында нигезе ошоннан чыга. Без күп һөйләйбез, бер-беребезгә ярдәм итәргә кирәк дип, бер-беребезгә тотынып, алга барырга дип. Яки бына без 5 ел ассоциация өчен башкарабыз. 5нче елга гына безгә 1000дән ашыу балаларды югары йортларына оештырып,
безгә әле генә милли элита тартыла башланы. Вакытында сараһын күреп тормышка яраклашмаганһың икән, үзең генә гаепле. Башкортларның күбеһе авылда яшәй. Дөйем алганда югары белемләр һаны һаман да аз кала килә. Ошо һәм башка сәбәптәр хатта республикаһында лидерлар рәтендә булырга камасаулай. Дөресен әйтһәк, был хәл бер ниндәй милли сәясәткә лә, башка факторларга ла бәйле түгел. Бүген башкортларда сәяси һораулар түгел, ә мәдәни цивилизацион юнәлештәге проблемалар борсырга тиеш. Ышанабыз, барыһы ла үзебезнең кулда. Башкортлар халкының киләсәктә ниндәй буласагы үзебездән генә тора. Шуңа күрә бүгенге башкортлар яшьләрен белем алуга, барлык көстәрен халырга, гыйлем туплауга, етди карарга, Рәсәйнең һәм дөньяның иң яхшы вузларында ысынлап та кәрәкле, әһәмиятле һөнәрләргә ия булып сыгырга сакырабыз.